Килегез тизрәк, радио алгычларны кабызып куегыз. Бездә кунакта Татарстанның халык артисты Рәсим Низамов һәм аның улы Рүзәл Низамов. Хәерле көн, егетләр. Хәерле көннәр. Хәерле көн, хөрмәтле безнең Болгар радиосын тыңлаучы тамашачыларыбыз. Хәерле булсын көннәребез. Ничек хәлләрегез, ничек кәефләрегез? Кәефләр әйбәт, Аллага шөкер. Ничек дип әйтергә кирәк, бәйрәм дисәк тә дөрес булыр. Дөрес, әлбәттә. Сайлау инде ул бәйрәм, ул Мин кечкенә вакыттан бирле хәтерлим, сайлауга бару инде халык җыелып бәйрәмгә барган кебек җыелып барып безнең әтиләр, әниләр, әбиләр, бабайлар чорында безгә кызыгы юл ярбызларга ярып йөридек. Хәзер инде бүген дә менә шуннан 3 көн шушы дәвам итә бу сайлау. Аны бәйрәм дип юкка гына әйтмәдем хәлдә. Чөнки безнең алда бәйрәм булсын өчен бүген безнең дөрес тавыш бирүбез, дөрес сайлаубыз, чөнки илебезнең киләчәге Bizning инде җитәкчесе булыр, шуннан күп әйбер тора, шуңа күрә теләп бүгенге көндә сайлауга барабыз, сайлауга бардык. Инде барып кайтыгыз. Инде барып өлгердек, Улыгыз белән бергә бардыгызмы соң, Рәсим абый? Ну, ул бераз соңрак баргандыр. 5 минутлык аерма белән. 5 минут аерма белән. Без юлын күрсәтеп кайттык уларны бездән барды. Рәсим абый, әле кайчан гына менә безнең радио тыңлаучыларыбыз да хәтерлидер. Рүзәл әле шундый кечкенә иде. Шундый бәләкәй шикелле иде. Хәзер инде зур егет булган. Гомер үтә дип куясызмы улыгызга карап? Менә аларга карагач кына гомер үтә дип куябыз инде. Әле булай гомерне Күңел яшәле. Һаман да шул Әле килешәле. Алга караганда сизелми кебек. Артка әзрәк борылып карасаң инде нәрсәдер сизелә. Менә әзрәк Шактыйсызрак. шушы балалар үскәнлегенә карап сизәсең бит инде. Балаларга карап тормышка ниндидер нәтиҗә ясап куйгалыйсызмы? Нәтиҗә дип Менә шушы эшләр эшләнде, менә булар эшләнми калган бит әле дип. Менә нәрсә эшләнергә тиеш, артка борылып караганда нәтиҗә ясыйсың чөнки менә Аллага шөкер, исән-имин уларыбыз үсеп килә. Аннары соң инде җырланасы җырлар күпмедер җырланылган, репертуарын актарып карасаң да җитәрлек багаж бар, дөресен генә әйткәндә. Эшләнгән эшләргә инде быел дип узган ел иҗатка күпмедер дәрәҗәдә йомгак ясап 25 елдан артык, хәтта инде ул столик актарын санасаң 30 елдан артык гомер узып киткән. Үземә Әйтеп булмый сезгә. Иле дип булмый әле, Рәсим абый. Шуңа, ну 50 яшьлек яшь чакта караганда зур яшь кебек инде. Һаманда күңел 18дә 50 дип үзем дә әйтәсе килми. Һәрвакыт менә нинди яшьтә булуга карамастан һәрбер безнең күңелләр яшь булсын.